Шушы көннәрдә Башкалабыз Казанда Бала Сити халыкара күп телле мәктәбендә татар теле укытучылары һәм тәрбиячеләр өчен Туган тел фестивале узды. Татар телендә укытуның сыйфатын үстерү максатыннан 4нче мәртәбә оештырылган чара быел да республиканың төрле районнарыннан мөгаллимнәрне җыйды. Фестиваль республика рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстанда яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән оештырыла. Татарча мультфильмнар, милли уенчыклар, татар телендәге ясалма фәһем. Биредә һәр мөгаллимнең уникаль белем бирү методикасын күрергә мөмкин. Марат Әхмәтов тәрбиячеләргә һәм татар теле укытучыларына зур өметләр баглый. Алар татар телен, милләтен саклап калуга иң зур өлеш кертүчеләр ди. Үзләре шундый татар җанлар, яңалык эзләп йөри торган, тәҗрибә эзләп йөрүче шундый безнең укытучы тәрбиячеләребез бар икән, димәк, безнең телебезнең киләчәге бар дигән. Шуңа күрә мин үземне биредә бер матур, бер милли могҗизага эләккән кебек шундый халәттә тоям һәм бик сөенәм. 140 укытучы һәм тәрбияче, 16 остахана проектларның иң-иңнәре генә сайлап алынып күрсәтелә һәм һәр идеяны хәзер үк дәресләрдә кулланып була. Укытучы, авыл укытучысымы, шәһәр укытучысымы. Безнең максатыбыз татар теле дәресләрен балалар, замана балалары өчен заманча кызыклы иттереп оештыру. Һәм бүгенге замана балалар татар теле дәресләренә яратып, шатланып, чабып барсыннар иде. Һәм менә шушы татар телен өйрәтү, татар телен үстерү мөхитен дөрес иттереп, кызыклы иттереп, эчтәлекле иттереп оештыру өчен әлбәттә һәрбер укытучыга яңа идеялар кирәк. Һәм менә шушы идеялар белән бүлешү нәкъ менә шушы Туган тел фестивалендә алып барыла. Мондый фестивальләр бигрәк тә кирәк. Аның шушы нәкъ менә Бала Сити мәктәбендә үткәрелүе аеруча кыйммәткә ия дип уйлыйм. Республикабыз балалар бакчаларында 201 меңнән артык бала тәрбияләнә. Нәкъ менә бакча яшендәге баланы татар телендә сөйләшергә өйрәтү мөһим. Siz алтын балык тотсаңыз, нәрсә теләр идегез? Алтын балык тотсам, менә бөтен татар балалары татарча өйрәнсен дип әйтер идем. Татар телен үстергән өчен зур рәхмәт, Марат Готович. Бала Ситига килеп үземнең уңышымны, үземнең алымымны күрсәтү хыялның берсе иде. Балаларны татар теленә өйрәтү бик кыен һәм шул сәбәпле без Балачак ТВ проектын булдырдык. Һәм инде бала микрофон тотып, камера каршында үзен чын журналистик дип тотуыр өчен татар телен өйрәнә башлый рәхәтләнеп. Һәм инде менә без елдан артык шушы проектны җитәклибез. Фестивальдә татар җанлы яшьләрнең үз эшләре белән янып йөрүе күренеп тора. Менә мәсәлән, Галәскәр Камал театры алдында Шүрәле композициясе бар әйме. Һәм аны бөтенсе белми, ул композиция нәрсәгә багышланган, нидән гыйбарәт, нәрсәдән нәкъ менә шулай эшләгәннәр аны. Без менә барлык булган композицияларны, республикада булган композицияларны өйрәнеп, аларны әлеге куаныч сайтына программасына кертеп, укытучыларга әлеге композициялар белән дә эшләүне тәкъдим иттек. Быел 4нче тапкыр уздырылган Туган тел фестиваленә елда кызыксыну да, катнашучылар саны да арта. Бу фестиваль төп максатына ирешә һәм сәләтле, милли җанлы мөгаллимнәребез дә арта дигән сүз. Миләүшә Мусина, Илдар Галәүетдинов, Татарстан яңалыклары.